Hayırlı saatte muhterem editleşlerimiz Tuğan Til telekanalında yaratkan tapşırlarımızın birisi Tatlı Til hem biz başlayıcı beremiz. Anadolu barışçısı Min Mirhat Geysin. Bugünkü konaklarımız bizden şallı jigitleri Tataristan'dan at kazanan artisti Rinat Hamadiyev, Hamandan'ın oğlu İlşat Hamadiyev, başruslarımızın Tataristan'dan at kazanan artisti. Allah verse bulaşak. Şöyle evet. Булырға тілеуші. Тілеуші. Там bulaşakta, tilek bulur deyiş. Hayırlı saatler jigitler. Hayırlı saatte hürmetli dostlar. Сәлем дуслар, барыңызға да. Biz bik şat, mana şulay әтиле уллы килеп безгә тапшыруга mana шундай нәрсә пешерәсез икәнен әле аңлап бетмим. Нәрсә пешерәчәкбез? Бүгінгі күндә инде hürmetli dostlar biz manты pişiremiz. Manты bizning şunday Гадәти түгелме? гадәти түгел. Bu kebiste bile berenge oruna. Çünki берәңге юк. Berenge yok. Быел булмады. Bu yıl bulmagan. Шуңа күрә инде безгә рецептны үзең уйлап тапкансың бит инде. Шулай түгелме? Үзем түгел. Мин моны күп yıllar элек тормыш иптәшем pişirip başlatkan. Şundan beri bu kebiste mantığından Датамнырак нәрсә юктыр. Юлисың. şulay. Мен бұл мантыны ошағаным бар, но пішіргенім жоқ. Шоның үшін әти бүгін командир, аны тыңлайбыз, ол нешеге айты. Без ишат Шулай булып пешерәбез. торабыз. Нишләргә? Хәзер Нишләргә? Бірегіз soğanını, şunu kabaytayım. İkinciniz itni turaytırayt. Min şularda kebiste. Ең ауырын сен өзіңе алдыңар. Шулай дип уйлыйсың. Рәсемдә иң авыр нәрсә. Soğan turaytırayt. Менә шул. Суган түгел бит инде. Суган. Менә нәрсә инде турыйсың, итне турыйсың, Әйдә айтабыз, олысы алышабыз. Yok. Konaklarga siz нәрсә телисез, шуны эшләрсез. Мин инде иң авыр эшне үзем алам. Җылый бу сәгать турыйм. Яхшы. Hürmetler, biz başlayırız. Biz башlayбыз, бисмилlah дип эшкә тотыныйк айма. Һәр эшне бисмилlah дип башларга кирәк. Bismillahirrahmanirrahim. Рәхмәт. Һәм дә без әйтеп бар, ничек суганны дөрес кисәргәме, юкмы? Мана шулай Урталай бүлдек. Уртага бүләм. Мені бик кішкен генә кисерге деп әйткән иде инде. Тапшырып Башлаганча. Әйе. Менә шулай ма? Әйе, вак кына күпләргә. Тизрәк Ә пешер. нишләп баг итәргә кирәк? Тизрәк пешер. Сизерәп пешән. Kebiste çünkü 30 minut, 40 minutta, 40 minuttan soň kebiste уже kızara var. Mene aşka solgança. Уялып, байма? Әйе. Ит пешмәгәнгә. İt pişməyəngə uyalıp düyü kebiste kızara. Кызара кәбестә. Шуңа күрә, кәбестә кызармасын өчен вакытын әйтәрем. Әйе. Тырышам. Суган шулардан эшли. Җылыймы? Soğan жылый, kebiste kızara, soğan жылый. Тапшырган башлар алдынан инде башларбыз дигәндә генә Ринат, якташларым дип әйтимме ди. Шул сүзнең мәгънәсен аңлатып китәргә зинһар өчен. Şundan da, Нишләп якташларың өчен? Син бит шала җигит. şallı jigiti mine, şundan da kadar indi, mine eğitsen de bu Tataristan jigiti deyip. Çünkü min Başkırt jigiti bir ay rayında doğup üsken, min barlık dostlarıma, tuğanlarıma, yaktaşlarıma şın gülden selamını keresim kelem. Hayırlı saatte, hürmetli yaktaşlarım, tuğanlarım. Indi Син бер айның үзеннәнме ни? bir ayının Sanimовka degen avulunda turgan, 3 yaştan başlap indi bir ayda. Bir ayda. Район җигите. Ay, rayon jigiti. О, тикә битме ул? Ay, min bir aynыкы, bir ay malaya deyip. Менә Салимовканы мен әле үзем дә белмәгән идем әле. Дөресен әйткәндә. Sanimовка ул Блекина, ул хәзер ул авылның Бер ай дип кенә белә идем. bir ay rayonunda şunday Bлекина авылган. Әле бармы ул? Yok, ул хәзер yok. Анда. Ул күчте бер айга. Әйе, ул авыл күчеп бетте bir ayга. Кайсы бер. Шуларның берсе шаллыга киткән. Шуларның берсе Шаллыга киткән, хәзер инде 40-нчы еллар, 85-тә чыгып киткәч. 85 яшь битнең, мен 5 яшь хәтерлим мин аны. Менә 85-тә чыгып киткәч ничә ел бар? Байтак була. Байтак. 40 ел. 40 ел. 40 ел. 40 ел. Әйдә, менә бер айга кайткач инде бер айдан башланып китегәләр сүз. Нишләп сез 3 яшьтән бер айга күчтегез? Әтияни шулай теләдеме? Bu инде шуннан да әтияни теләге буенча Аллага шөкер 10 классны тәмамладык. Шуннан инде Уфага укырга килдем. Кемгә? Сәнгать училищесында. Аха, димәк син мәктәптә укыганда ук шундай талантлы җигет булган. Катнашып, җырлашып. Әйе, шундай безнең мәктәп елларында
Мастеров деген ансамбль бар еді. Шында мен как гитарист, жыршы, біздің Ойдар, оның інісі, барабанчик, шылай етіп концертлар қояды. Бір күнінде біздің концерттің қораға нендейдер бір ханым келе отырды. Бізді тыңдады да енді. Шол репетиция вақыты еді бұл, концертта түгіл. Репетициядан соң келді де, жігіт дейді, мен сізні сәнғат училищесіне шақырамын дейді. Сіз келесіз бе, тілегіңіз бар ма дейді. Не келем дейді. Шылай айтып. Барып кірдім мен. Хоро-дирижерское отделениеға. Міне шол хоро-дирижер болған болайын. Түзімнігім жетмәдім ол вақытта. Хоро-дирижер тояқ тұтып маңыз екеніп тұра тұрамын. Шыбын қуадырам. Деп өлек қойсырысы ол бетінде тұрыш. Мейді мен сібін қоя келмей дейдім. Сен жамдайсың, қазір сен жазын. Мен әлі аңлап бітмеймін, әлбетте. Шыннан айтылар бет, ол ауыр іш дейдер бет аны. Әрбір ішінің өзінің ауырлығы бар. Кіші біле ішлеуі. Неше ол қар бағыт мұнша басып тұрау? Қар бағыт олай басып тұруға. Мына тірге ойнаған, музыкада ойнаған, қолда ойнаған кіші, неше қоян аңлай ол. Аңа ойнарға керек екен. Мен анда туман аты болған. Әрбірісіне рұқсат беру. Рұқсат беру. Қазір сіз... Мына шулай тұру анам. Просто қол үйім асын үшін, әйме? Қол үйім асын үшін біз даже утюг тұтып шулай етіп дирижировать ете тұрған едік. Қол ұштап плавно ғана шулай жұмшақына ересін. Жеңіл ерге дейші. Жеңіл ерге. Бұл іш сен ашамады енді? Бұл іш мен ашамады. Кеттім мен армия тарапларына. 2 ел қызмет етіп қайтқаннан соң. Менің опаларым ол вақытта уже шауылдай. Ол опам Рима. Артист боласы тілек әлі сүнмәді, сүрілмәді шылай бет. Артист боласы тілек, жоқ, сүнмәді, сүрілмәді. Чүнки мына кіші алпышларынан бір ішсе, ол түрде аны жимар бей, ғымыр бей, шыны іштес келіптік керек, шылай бет. Рахат. Барар Ильшат Монголы, неше кейсе. Несі ұрып қадан шығамын, ей? Тырышамын енді, тырышамын. Сен бұлай Ильшат үйде ұшап пішірген бар мысың? Пішірген бар, но Пішіргесі келмей. Мен теге социал шелтерлерге теге стористлар ғана шындай матур иттіріп күні қойырға келіштіріп міне мұнда уже на самом деле уже пішіреге керек нешіктір матур иттіріп тураға керек міне шыны ойлап отырам әлі өзімде нешік бұлам екен Әзірек ұят болып кетті мәлілер ұят болып кетті өзгені міне алла бісі қойтқа шалыға шыннан дайдың пішіреп мұны енді әр күнді пішірешек бұл мантыйны мантыйны тағын бүтен нәрселер үйретесің әрі жоқ жайым сен мантыйғына пішірер мейсіңдер Башқа нәрселер бар. Әтейінде ол бүтін нәрсені пішіре, бүтін әйберге ұста. Ират пішірсе тәмдірек болады дейлер бет. Шол сөзге... Ират бетінде нәрсе деп айтылар. Қатын қыз пішіргенде, қатын қыз бетінде ашында сала да кейте екінші шыңшылығы. Например, иден жуап, кірін қоя, иден жуап шығара, бұл аш пішіп шыққаншы. Біз енді бір ашыны салып қойсақ, шының қырында шығып кетмесін, туртасын, бақытында оларға керек. Шының қырынан кетмейбіз де. Бола кебек сақлайсың? Бола кебек сақлайбыз деге, итеп пішіп шығамын. Оны 100 тапқыр қауып қарайсың, тұзы бар мекен дейді. Міне, қатын қыз бір аш пішкенші... 100 үш ішлі. 100 үш ішлі. Молодцы. Рахмет сізге, güzel затлар. Шынан чалыға кетті, біздің бір ай жігіті. Жизнем завод қалып кетті. Давай, қайныш. Іске кірді. 8 ел шыл құю заводында ішледі. Сена 22 еш. Үйленесі келе, қызың бар емей? Үйленесі келе, қыз бар енді. Қызың бар? Қыз бар үйда. Қызға шалтыратар ені. Давай, мұнда үш табабыз. Әйді кел, апаларда тұрырбыз. Пока тұрырым бар. Тұруға общежитие Шақ, қалай-балай. Той тұрағайым? Шылай етіп болды, ұзақ тұрмады. Шаш, келіптей. Бұл қыздың есімі кемінде? Алсу. Міне арманыстар. Міне, өфәрін. Мансы болды. Біз соған үшін дозытарыз? Біз енді мұны қазір әзгіне уағыз. Не үшін? Соғы шықсан үшін? Әзгіне соғыштың бұсынай. Бұнан соң ешап кеттік бірге, никах оқытып. Ең қызығы да арманыстар шында болды. Тойға, қайтырға, жолдан бір шимадан ит тұтырдық. Үрдектір, сиыр итлері, тауық итлері.
Bularını beş Bu tuğlar. tuyut kereye koyup barışın. Tuyut kereye koytar bizga. İt diye. Tuylar gürle bitti. Motor buldu. Kovatan gittik. Şollu şehirine. 3 gün tuy gürlep bardı. Alıp barışı yok. Elikten bitin tuyutlarını alıp barışı yok ya. Ol barışı. Şahit. Bayançı var ya. Bayança. Dayı şulay. Gali merhum indi. Gali dostum. Biz amre dik köp yıllar şulay birge konsertlar koyup yürüyen şartlarda oldu. Ali İlşat'la biz jırında jırlayбыз деген bir konsertimde kaldırgan yok. Selam eytem sana tuğan yağım. Her gün sayın şiride kıyaşığa, yıllar ilite yırak yaklarına. Nindigine yazmış kişirsem de, bağlaşalım tuğan yaklarda. Selam eytem sana tuğan yağım, hatlar yazam sınıran şokta. Nindigine yazmış kişirsem de, bağlaşalım gül tuğan yokta. Mene şunday motor jırlar yazgan. Selam eytem sana tuğan yağım. Ah, men tege tınlap duram. 2 yaktan da nisa debet olayla. Stereo звук. Stereo var. Rahat moda turamdı. Hadi ola bilsa bir jil bilen aqat olmayşaksız. Bir 10 jartdan azalap qo'yarsiz, yaraymi? Hadi jillarni esga tushirgan şey. Bir kelgen Roman tomaşaşlar iltenge tiklim. Konser kıymışı gitmeyizin. Konser kıymış gitmeydi. Jarlaymiz. Tere tavuş. Hadi jillarni esga tushirgancha qaysin jillarga bizim tomoshachilarimiz reklama qarab turadi. Hürmetli dostlar, Tavan tilde Tatatil tapşırığı görülüp bara. Hamında bizim konaklarımız Şarlı Jigitleri Tatarstan'dan at kazangan artistlerimiz Hamadiyev. Hamında o İlşat bizge. Antik bir şey dedim. Pam. Mına şunday mantığı. Firmenный mantığı. Firmenный mantığı bu. Manda benim de ağız kelim yok. Belki sizin de aşağıda yazıptır. Qarab barabız. Tapşırığını hamında şulay yasap arasında ilerinde şulay. Ay, indi hürmetler qavatlab aytib o'tashim kela. Mana shu mantığını pişirir için bugünkü günde biz berenge almadık. Berengini kebiste bilan alıştırdık. Kebiste soğan vaqqini aytib turab saldı. Ezgine udum. Ezgine suvi chiqsin deb. Kebiste mantığı suvli sochniy bilan Ruscha aytganda bizdan tuzlaymiz, burishlaymiz shulay. Ham mana it bilan pishiramiz. Ilshatim qara ko'rsatalar nindi itlar turab qo'ydi. Benim işim. Ay, şahs. Balay, Şallıdan başlap verip. Birikimde balay. Şunday iş başqardığımız gelişat. Mana shu. Benim işim görünmey. Soğan kebiste arasına girip odaştı. Hamur onga tutungancha, mana sen uylendin, shunaqasında g'ayla. G'ayla ketdi, balalar ketdi, o'g'lim malay ilgizim to'ldi. Shundan deb mana shu Ilshatim to'ldi. Leysan qizim, go'zal qizim. Bugungi kunda Allohga shukr men bek boyman. 4 bala otasi deb o'zimni sanayman. Men bek shotman. Shulay 2 o'g'lim, 2 qiz bo'lgan. Şulay qalar dürtüsü de sahne kişileri mi? Dürtüsü de sahne kişileri deyip minayı bizning ilgizimiz ol sahnega chiqib jirlamasa da tigi ekrengina mashinada deb jirlayın dediler so'zlari bilan jirlay beradi qaysi bir jirlarni shunday hali men bilmagan jirlarni Belki müziğiyle bir şeyler yazarlar. Anısı da mümkün. Автор boshqaruv deb aytdik. Автор boshqaruv şey. Muzikальный kishi. Leysam bilan go'zal var Blikiydan bizning birinchi konsertlarda ular hali 6 yoshlik edi go'zal. Leysamga 9 yoshi ular birinchi sahnaga bizning konsertlarda chiqib Indiya biylar edi. Bugungi kunda endi Leysam qizim Kamal teatrida ishlaydi. Aktrisayım. Güzel kızım indi художественный школаны bitkenden so'ng юбилейный gitti.
Илшатқа келгенде, мен аны Илшатның Илшат 6-да оқыған шақларда инде менә шулай 2-6-да. әйе. 6-нчы класс. 6-нчы класста. 6-нчы класста оқыған вакытларда концертларга алып бара торган үземнең аппаратурам бар, оператор юк. Илшатны шулай дип оператор дип утырып торган. Ул миңа җырларны куеп, мин Барса өйгә. әйе, барсы әкрен генә җырлап тора торган. Шуннан бер вакыт Илшат җыр өйрәнде. Безнең шундый санаторий бар, Изминвал дигән. Шул санаторийда Илшат җырлады, бөтен халык Шок катты. әйтәм, бу егет җырлатырга кирәк. Ул җырлыйша сен. Мин әкрен генә аткара башлаган. Менә шулай итеп бергә безнең җырлау китте. Миңа дөресен генә әйткәндә бик удобно булды. Әтием Башкортстаннан, үзем тудым Татарстанда. Хәзер бурайга кайткан сайын, Уфага килгән сайын, мин үзебезнеке, мин Кайттым дип әйтә аласың, әйе, мен кайттым дия алам. Инде Татарстанга кайткач, анда да кайтам, монда да кайтам. Кайтып китеп тике. Китеп булмый, кайтып карайсың. Әйе, кая барсам да гел кайтам. Сен өйдә, туган якта. Әйе. Менә әтиң әйтте, теге диджей ролында уйнады, эшләде дип, аннары җырлап җибәрде дип. Сен мәктәптә укыганда җырлап йөрдең бит инде, Әйе. Шуннан соң мәктәпне биткәч, шулай бишлегә әтиң кебек Әйе, мин инде гел. балалар бакчасыннан җырлый башлаган идем инде. Аннары минем бик узак булды тавыш ватылуы. Ага. Шул бер 13 яшьләрдә, шул 7 классларда инде әти әйтмешлек. Бер җыр өйрәндем, 2 җыр өйрәндем дә шулай әти белән бергә җырлый башладык. Зур сәхнәгә киттең инде. Ну, шулай дисәң дә була. Сен бер хәй укымадыңмы ни җырсыга? Башта кружокка йөридем, Чаллыда, колледж искусств та укыдым. Анда хәзер дә укып йөрим әле. Хаман укыйсың. Әйе. Венера Сен- Хатовна Ганиевада. Шулай инде. Әйе. Быел наукага кердем, магистратурага. Димәк, сен Казанда яшисең хәзер. Юк, мин заочно укыйм. Әле сен өйләнмәгән, әйме? 7 яшьлек кызым бар. Ага. Балам. Балам, менә шуны Әйе. дөресрәк аңлатырга кирәк. Но өйләнмәгән. Өйләнмәгән. Менә шулай да булай. Менә шулай да булай икән. Әйе, ул инде мәктәпкә китте бу елны. Аллага шөкер. Менә Шулай ук синең кебек талантлы, Шулай ук. шулай ук талантлы. синең кебек чибәр, Шулай ук талантлы, матур гел миңа ошаган әтигә. әтигә ошаган. Ишат, сен хәтерлисеңме, юкмы шул җырны? Менә сине сәхнәгә чыгарган һәм инде син беренче алкышларыңны ишеткән һәм шушы рәхәт алган шушы җырны. Әлбәттә хәтерлим. Бу инде шулай ук балалар бакчасында җырлаган җырым минем. Иң беренче җырлаган җырым. Җырлап күрсәтимме? Әлбәттә. Диңгезче буламыз кәшмин зур карапта йөзүче, давыллар белән көрәшеп дәрьяларны гизүче. Дип дигән җыр башкарган идем. Шуңардан соң инде алкышларны нәрсә икән аңлагач, Тыйдың, әйме? тойдым, тәмен. Шуннан соң инде сәхнәдән төшәсе килми. Һәм төшмәдә. Анда пенсияга чыкмыйлар, шул 90-100гә хәтле, Алла белсә, хезмәт итәргә. Сәхнәдә бит артист эшләми, ул хезмәт итә халыкка. Шуңа узак еллар һәм дә зур үрләргә ирешергә насип булсын һәм инде карап торам, әтием, афәрин. Ти вообще молодец. Хамырны булгаттагы гына әйләндереп, Әйе. нәрсә эшлибез хәзер? Хәзер реклама пишәбез. Хөрмәтле дуслар, туган телдә татлы тел һәм инде җегетләребез безгә манты биштирә. Шәбит тирә шулай бит. Без әкрен генә тырышабыз. Ренат һәм Ишат Хамадиевлар безгә Шаулыдан килеп, кәбестә һәм ит белән манты пешерәләр. Инде хәзер күп тә калмый. Без аны ала бирсә инде. Инде ул ингредиентларын әйдә әзрәк туз. Реклама барышында әти әйтте инде миңа. Күпмерәк туз салырга икән. Борыш. Менә шулай әйт, менә. Ана, гомере кухняда ашап пешергән. Ана, пашлар сикерә алайым да. Һәм итне шунда узатабыз. Инде әзрәк нәрсәләр эшлимен. Һәм моны булгатырга кирәк. Моны булгатырга кирәк. Сөтсөригә. Бик оста итеп. Итсезрәкләр, хөрмәтле Мирхәткә, итлерәкләре Ринатка. Мин сезгә хәзер бер шам
Бірінші. Ананда Ошо тереңнен тейіп тұрмасаң, ұшта болайын, былай ма? bu indi сливочный май деп атайды. Былай. Алдық. Бұл Ананда салып қойдық былай. бұл секретный ингредиент. Чөнки аны тоңны салу жеңілдерек хөрмәтләр. Яғни безнең майыбыз эреп киткән. Ха җегетләр. Менә Иң главный не гитте. Бу кәвесләр шәп калмасын. Без инде аны менә шулай итеп икесе Бер яктан яктан очрашты. Ага. Бу яктан очраштырдык. Бу яктан кавыштырдык. Кавыштырдык. Менә шулай иттек. Ә монда ишекләре кара дишмәде. Алар бит паровой эффект. Менә шул. Менә шундый мотор гына блеки генә мантышкалар. Хәзер инде сезгә дә әйтеп куям моны. Давай. Или үзегә. Давай. Сез дә берәр Тырыштырып карыйк әле. Шуларда да мин дә эшләй торам. Мин уялам. Эре. Без кыйынсынып тормайбыз Яра, хөрмәтле. әйдә без эше парим алайда. Теге ашырга вакыт килеп җиткәч, әйтерсез. Әйе. Сен соңлана турадан. Инде Аллага шөкер, безнең мантыйларыбыз әзер булачак бер ничә минуттан? Бер 5-10 минут. Biz аны моторлар ясадык инде, озаттык. Көтәбез. Көтәбез китте. Һәм ничә минут пешергә тиеш? 35-40 минут. Ярар, ул пешкәнче инде без сөйләшеп аралашып туктадык һәм дә безнең тамашачыларыбыз да көтеп тора, кайчан җиттеләр безгә моторчыларны бүләк итәрләр дип һәм сәнгатькә кергәндә нинди алдагы көннәрдә нинди планнар бар, нинди эшләр башкарасыз, яңа җырлар, дуэтлар өстендә эшлисеңнәр. Син үзеңнең шәхсән концертың турында сөйләп китсәң, ясыйсың нинди уйлар? Біз дұрысын күн әйткенде Шал шәһәрендә инде апрель айында концертыбыз була. Ол концертка өлгерергә тырышырбыз. Бер бик интересный программа. Менә инде хәзер бик модны була башлады режиссерский концертлар. Һәм инде безнең әти белән бар шундый бер бик яхшы идея. Ул идеяны без үзебез генә ясый алабыз. Ни өчен икәнен безнең концертыбызда күрә алачаксыз. Чөнки инде аталы-уллы дуэтлар инде безнең Татарстанда бик сирәк. Бар микән аны? Юк дисәң дә була инде. Бүгенге көндә шундый бик матур программа әзерләп бетерәбез, Алла бирсә. Инде җырларга килгәндә шулай ук әтинең бик күп матур иске җырлары да бар. Аларны да яңартырга кирәк. Матур аранжировкалар ясатып, яңартып, Яңа сулыш кертеп, әйме? яңа сулыш кертеп, аны инде барлык халыкка күрсәтәсе килә. Минеке дә җиткерәсе килә. Ул теге яңа җырлар аны көн сайын аны штамповать итеп кенә торып җибәрәләр. Ул теге миңа гына яңалык түгелдер. Ул теге унар җыр килә. Көненә менә яхшы җырлар, алар бик әз. Инде әти менә бик күп еллар үз вакытында бит инде Гөлдания Хайруллина белән Рөстәм Хайруллин белән эшләде. Аларның менә Рөстәм абыйның җырлары да бар. Әллә беренче җырлар карыйбызмы? Программада, әйме? Без инде хөрмәтләр, менә Илшат белән үзебезнең концертларда бер вакытта да Рөстәмнең бу җырын калдырганда юк, калдырасыбыз да килми. Чөнки менә узакламай менә шу матур язлар килеп җитә, җәйләр килеп җитә. Шул җәйләр җиткәч үзегез беләсез. Ул Нинди җыр? Нинди җыр? Җырның исеме дә ул. Җиләкле җәй. Ак кайнар арасына килгән идем җиләккә. Очрадың да гашык иттең, ялкын салдың йөрәккә. Эх, җиләкле җәйләрнең оныталмамын ямен, тоямын иреннәреңдә кайын җиләк тәмен. Эх, җиләкле җәйләрнең оныталмамын ямен, тоямын иреннәреңдә кайын җиләк тәмен. Менә шундый матур җырлар. Киләчәктә дә мине әйтәсем килә шу композиторларга бер көнлек кенә җырлар язмасыннар шулай. Халык җырына әйләнерлек җырлар язсыннар. Рөстәм Хайруллин исеме. Минем теләгем сезгә шул. Бәлки үзең дә язарсың әле.
Ой, мин Сен жазған ба? Менің жырлары бар ул. Бар ма? Язылған жырлары бар. Менің де аларны өзім де башкарганым бар. Бик матур жырлар. Ошый торган. Мәгънәле? Андыктагы Әнишә сен китсә, бер кисләнеп китсә, тиде язып куя ул. илһам килеп китсә. Һәм инде шулай ук безнең планнарыбыз җәй көне Алла берсә, әти белән менә ничә ел буена бергәләшеп җырлыйбыз, бер сәхнәдә шулай дуэт концерты куябыз. Әле бер клигыбыз да юк. Җәй көне Алла берсә, Алла берсе. Өмет бар. Өмет бар. Кайсы җырга яңа җыр. Бу яңа дип, Әллә инде әле ул җыр юкмы? менә ул җырга килгәндә дә шулай ук аны инде әти Бик күп еллар элек башкара торган иде. Мин бәләкәй вакыттан ук инде Сердәш ансамблендә булганда ук мин ул җырны тыңлый идем. Миңа ошый иде ул, минем мәгънәсен гомумән аңламый идем. Без менә Нәрсә тыңлау? Раул Галиев, Раил Абдурахманов шулай бергә трио итеп җырлый торган шундый матур җырларның берсе. Бу җыр инде композиторына килгәндә, бу Рейс абый Ханнановның шундый матур җирләрдә яшәгәнгә микән ул Ярмәкәйнең үзәгендә яшәй. Мин анда ничә тапкыр кунакта булдым. Рейс абый рәхмәт сиңа шундый матур җырлар язган өчен, караган булсаң бу программаны. Инде Зөлфия Гыйзетдинова сүзләренә җырлар исемен дә әйтү. гомерне ашыктырабыз Бугай. Гомерне ашыктырабыз бугай, атларны куабыз шикелле, талларда сандугач, инде бер сайрагач, әйләнеп кайтуы икеле. Кырык якка ташла, башла аштан узган өміріне. Талларда сандугач, инде бер сайрагач, әйләнеп кайтуы икеле. Ана шундый матур җыр. Истикмәле. Бу җырында халык җыры, Сыман җыр бае. халык белә, кушылып җырлый. Кырык эшен ташлап, кырык якка башла баштан узган гомергә. Менә шундый иштәлекле җырлар җырлыйсы Булачак килә. концертта. Булачак. Булачак. Һәм теге үзенә күрә кадер тамашачыны өйрәтелә шоу, монсы дип сезон. Ансы да була, Ансы да була. Шоусыз калмыйсыз дуслар. Апрель айында әле көне билгеле түгел аңламча. Әй. Көне билгеле түгел. Апрель айында инде безнең иншалла тамашачысы карыяла һәм инде өмет итеп калабыз. Иншалла гына түгел, Казан, Уфа, Башкортстан, Әй, әлбәттә. татар милләте галия яши, шунда гастрольдәргә барып, инде зал тутырып, концертлар куярга насыйп булсын дигән теләктә. Һәм инде тизән безнең мантыйыбыз. Тизәсеңме, юкмы? Табыга исе чыкты малай. Менә барып карамакчы. Ачып карыйбыз. Ачып карады. Тизән теге кәбестә кызара башлады. Аллага шөкер, безнең мантыйларыбыз инде стендә, инде вакыт килеп җиткәндер, авыз парага шулай бит. Дөрес. Пешкәндер дип уйлыйсызмы? Пешкән. 40 минут тоттык. Әле китереп алсак та бу Бер булады. Бер дигән бар. Yani bismillah дип әйтәбез. Авыз парык. Теге ите әзрәк дип салган инде бит бая. Әйе. Менә шунысы миңа рәк дип. Нәрсә шулай дип сөйләшкән иде. Шыр кәбестә. Төркәбестә. Ите күренмәй. Ите күренмәй. Яра. Сезгә зур рәхмәт, җегетләр. Безнең тапшыруыбызга килеп, безне тәмле ризык, үзенчәлекле манты белән сыйлаганыгыз өчен, һәм дә Алла белсә, тормыш дәвам итәр, гөрләп яшибез, һәм инде тапшыруларыбыз безнең булыр. Кунакка сезне тагын көтеп калабыз. Безнең инде тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез, теләкләрегез бардыр. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә исәнлек, саулык, тазалык илмәһенә. Шулай итеп, очрашырга ясам, мөхәббәт сезгә зур рәхмәт. Шушы туган тел программасына чакырган өчен. Барлык эшләгән бүгенге кичтә төшергән егетләргә, кызларга зур рәхмәт телим. Хөрмәтле дуслар, барыгызга да бик зур рәхмәт. Барлык Туган тел телеканалы караучыларга, яратучыларга, инде Мирхәт сиңа чакырганың өчен Рәхмәт. рәхмәт. Әтиемә рәхмәт. Шундый Рәхмәт. тәмле мантыйлар белән безне сыйлаганы өчен. Һәм инде очрашырбыз дип калам. Концертларда
концертларда. Қаласыз, Қалабыз. Рахмат. Сәлемет болыңыз, исен сау болыңыз, хәмінде теге яңа программа, концертыгыз уңышлы үтсен, хәмінде залларыгыз тулы булсын. Иншалла белән генә чиктәнеп калырга түгел, хәмінде кайда татарлар яши, башкортлар яши, барсын да барып сөендергә шушындый аталы, уллы дуэт концерты белән. Концертның исеме ничек? Гомумән. Исемен әле Сер сер булып калсын. Яра, шул серләрне беләсез. Инде иң беренче концерт Шаллыда булачак. Алла белсә, апрель аенда. Инде саубуллашырга да вакытлыбыз килеп җиткәндер дип уйлыйм. Безнең тамашачыларыбыз шушы бик тәмле тапшыруыбызны карый ала. Әлбәттә инде якшәмбе кичке 6-да. Шәршәмбе көндезге 4-тә. Җомга кичке 7-дә карый аласыз. Без сезнең белән саубуллашабыз. Бүген кунакларыбыз Татарстанның ат казанган артисты Ринат Хамадиев. Һәм дә аның улы Татарстанның ат казанган артисты булачак. Алла белсә, Илшат Хамадиев. Һәм мин Рәхәт Гайсин. Сау булыгыз.